Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Балаларыбызның ураза тотканда, алаларга инде ураза тоту ул фарыз, ул тиешле. Алалар дигәндә шәригать буенча, дин буенча ничек карала, ул балиг яшенә булу, совершеннолетие дип атала инде бу. Бу безнең ислам дине буенча инде менә җинси илгирлек кашан башлана, егетләрдә аерым, инде кызларда аерым, шушы җинси илгирлектән башлап, кешегә Аллаһ Тәгаләнең кушкан әмерләре үтәлә башлый. Димәк, менә шушы балигат яшеннән совершеннолетие булу белән бу дин буенчагысы белән нигезеп алып барыла, бу тамагыз, кеше ураза тотырга тиеш һәм намаз укырга тиеш. Әмма ләкин бу вакытка кадәр баланы әзерләргә кирәк. Анарга әһәмиятен аңлатырга кирәк. Ул менә кичкенә вакыттан ук бик ураза тоттыру, ул аның кадәр кирәк түгел. Чөнки әле ул аның организмы әле ашарга сырый торган, ул әле үзен тыя алмый уразаның әһәмиятен аңлап бетерә алмаячак. Монда бит иң әһәмиятлесе кеше үзе прочувствовать должен. Осознанно үзе менә шушы әйбердә эшләргә тиеш. Менә карар бу бит миңа нинди файдалы дип. Әле бала чага ул аның бу миңа файдалы икән дигән әйберне аңлап бетерә алмый. Шуның өчен аңлап бетерә алмаган өчен бала чагага ураза тоттыру, аннарысын икенче ягы бар. Бала ураза тотып нәрсә эшли? Бала чагыннан да мәхрүм итәргә кирәкме инде? Аның вакыты җиткәч, әмма ләкин әзерләргә кирәк менә шушы балигат яшенә. Шушында ул шушыннан аңлап үзе тотып китерлек дәрәҗәгә чыгарырга кирәк. Бүген кишләп тоткырам да, иртәгә аннарысын шулай була дигән кагыйдә дә юк. Шуның өчен тырышырга кирәк балаларыбызга. Әгәр мәсәлән кичкенә балалар миндә ураза тоттым дисә, иләгә кадәр ураза тоттып, иләдә ашатып, кичкә кадәр тоттырырга була. Шушындый бер ияләшү ягыннан була бу әйбер эшләргә. Әмма ләкин тырышыгыз бу эштә акыллы булырга. Бусы бер аннарысын инде безнең Рамазан аенда ифтарлар, мәсәлән, ифтар авыз ачтыру. Ул безнең элек-электән әби бабайлар нык бу эштә бик тырышканнар. Элек-электән тырышалар иде әби бабайлар. Рамазан аенда һәрбер җырт бер генә бер мәртәбә, айга бер мәртәбә инде ифтар ашы үткәрү. Менә ул бүгенге көндә иләрдә, мәчетләрдә түгел, иләрдә. Ассызыклап әйтәм, иләрдә һәрбер кеше, менә бу сүзне ишеткән кеше, үзегезнең өегездә ифтар ашы үткәрергә тырышсагыз иде. Мәчеттә үткәрү уларның кадәр нәрсә түгел, мәчет ул намаз уку урыны, ашау урыны түгел. Әмма ләкин иләрдә укыту, менә һәрбер гаиләләр, һәрбер йортларга үзегезнең йортыгызга Коръән нуры килә, тынычлык киләчәк, иминлек киләчәк, бәрәкәт киләчәк. Ул үзенә күрә бер ям истәячәк. Шуның өчен ифтарлар туганнарыгыз белән җыелып, үзегезнең якыннарыгыз белән, тирә-күршеләр белән җыелып ифтар үткәрергә тырышыгыз. Бүгенге көндә инде Аллаһка шөкер бөтен әйбер бар. Мин әйтмим бөтен истәлегез иелеп анда ифтар үткәрегез дип. Юк. Булган әйберен ул Рамазан аенда аш казаны кишерәйгән була. Нәрсә инде бер тарелка аш, аннарысын бер второй, икенче аш нәрсәдер, һәм инде аннарысын бер чәй әллә нәрсә ашалмый бит. Истәлләребез тулы кала. Шуның өчен мин истәл шуның кадәр әзерли алмыйм инде диеп, ифтар ашы үткәрмичә калырга ярамый. Әз булсын синең истәлеңдә ризык, әмма ләкин син ифтар үткәр. Аның кадәр нәрсә эшләмәгез. Шуның өчен тырышыгыз, Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыгызны кабул кылсын, үткәргән ифтарларыгызны, ашларыгызны кабул кылсын. Һәм киләчәктә менә шушы диндәге безнең өчен кирәкле, файдалы булган әйберләрне үзебезнең тормышыбызга күбрәк куллансак иде, күбрәк тырышсак иде. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә ярдәм берсен иншалла. Шу Рамазан айларын уразаларыбызны тотып, матур иттереп чыгып,
зур ылы савапларга ирешергә һәм барчаларыбызга насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. Мөселманнар өчен, гомумән татар халкы өчен Рамазан ае иң мәртәбәле ай. Хәере белән быел да изге айга аяк бастык. Бу ашау-ичүдән генә тоелу түгел, нәфсебезне тәрбияләү ае да булып тора. Бу бәрәкәтле айны изгелек белән үткәрергә тырышыйк. Өлкәннәргә һәм мохтаҗларга ярдәм кулы сузыйк. Якыннарыбызның күңелен күрик, изге теләктә булыйк. Барыбызның да тоткан уразаларын, укылган тәравихларын Аллаһы Тәгалә кабул итсен. Саулык, сәламәтлек белән очрашырга насыйп булсын. Кем без? Нәселебез кая барып тоташа? Татар халкында элек-электән әби-бабаларыбызның тарихын белү аерым урын алып тора. Аларның мирасын, тәрбиясен буыннан буынга тапшыру безнең бурыч. Шәҗәрә төзү халкыбызның иң матур гадәтләренең берсе. Әлмәт мөселман мәктәбендә минем шәҗәрәм дип исемләнгән бәйге булып узды. Мәктәп укучылары белгән хәтле нәсел шәҗәрәсен төзеде. Әдәм баласына үзенең 7 буын бабасын белү фарыз дигәннәр борынгылар. Ә бу кечкенә класс укучыларына 5 буыны белсәләр дә бик яхшы диләр оештыручылар. Үзенең 5-6 буынын белгән катнашучыларга бүләкләр һәм статуэткалар таратылды. Шулай ук бәйгене тәмамлап Фәхим хәзрәт Әхмәтҗанов шушы бәйге барышында әйтелгән әби-бабаларның рухларына дуга кылды. Әби-бабаларыбызның истәлеге, аларның тормыш юлын белү, өйрәнү үзе бер гаилә тарихы. Шушы тарихны балаларга җиткерү ата-ананың турыдан-туры бурычы. Чөнки без тарихыбызның, нәселебезнең дәвамчылары. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muhtaram jamaat. Biz sizning bilan davom etamiz. Bizning topshiruvni arabcha o'qiy bilamiz. Ham ko'chamiz. Olg'a taba kelajak harfga bizning harf u g'oyn harfi. G'oyn harfining ayrim yozilishi shu ravishda bo'ladi. G'oyn harfi söz başında şuşulay yazılır, söz ortasında şuşulay yazılır, söz azağında şuşulay yazılır. Hareketlerge kelgende azrak tamaqni qirib aytamiz. G'a, g'i, g'u. G'a, g'i, g'u. Davom etamiz. Yamadan keladigan harf fa harfi. Ayrim yazılışı şu ravishda bo'ladi. Söz başında fa harfi şu ravishda yoziladi. Söz o'rtasida şu ravishda yoziladi. Ham söz ozog'ida şu ravishda yoziladi. Harakatlarga kelganda ustki harakat bo'lganda fa deb o'qiymiz. Ostki harakat bo'lganda fi deb o'qiymiz. Ham o'tir bo'lganda fu deb o'qiymiz. Davom etamiz. Ham bizning tam bir harf qaf harfi. Qaf tomoq bilan aytiladigan harf. Söz başında şu ravishda yoziladi. Söz o'rtasida şu ravishda yoziladi. Ham söz ozog'ida şu ravishda yoziladi. Harakatlarga kelganda ustki harakat bo'lganda qa, qa. Ostki harakat bo'lganda qi, qi. Ham o'tir bo'lganda u, u. Davom etamiz. Kaf harfi. Kaf harfining yozilishi shu ravishda bo'ladi, ayrim yozilganda. Söz başında kaf
шушылай языла, сүз уртасында шушы рәвештә языла һәм сүз азагында шушы рәвештә языла. Хәрәкәтләр белән укыганда кә аскы хәрәкәт белән ки һәм өтер белән ку дип укыйбыз. Дәвам итәбез һәм безнең тагын бер хәреф лам хәрефе. Лам хәрефенең язылышы, аерым язылышы шушы рәвештә була. Сүз башында шушылай языла, сүз уртасында шушылай языла һәм сүз азагында шушылай языла. Хәрәкәтләр белән укыганда өске хәрәкәт булганда ла, аскы хәрәкәт булганда ли һәм өтер булганда лу. Тагын бер хәреф, ул да булса мим хәрефе. Мим хәрефе аерылым язылганда шушы рәвештә языла. Сүз башында шушы рәвештә, сүз уртасында шушы рәвештә һәм сүз азагында шушы рәвештә языла. Хәрәкәтләр белән укыганда өске хәрәкәт булганда мә, аскы хәрәкәт булганда ми дип укыйбыз һәм өтер булганда му дип укыйбыз. Дәвам итәбез. Тагын бер матур хәреф нун хәрефе. Нун хәрефенең язылышы шушы рәвештә була, аерым язылганда. Сүз башында шушы рәвештә языла, сүз уртасында шушы рәвештә һәм сүз азагында шушы рәвештә языла. Хәрәкәтләр белән укыганда нун хәрефе өстендә хәрәкәт булганда нә дип укыла. Астында хәрәкәт булса ни дип укыла һәм өтер булса ну дип укыла. Дәвам итәбез. Һә хәрефе татарларга бигрәк тә кулай, чөнки безнең татарларда да ул йомшак һә хәрефе бар. Һә хәрефенең аерым язылышы шушы рәвештә була. Сүз башында шушы рәвештә языла, сүз уртасында шушы рәвештә языла һәм сүз азагында шушы рәвештә була. Хәрәкәтләр белән укыганда йомшак иттереп укыла. Өске хәрәкәт булганда һә дип укыйбыз. Аскы хәрәкәт булганда һи дип укыйбыз. Һәм өтер булганда ху дип укыйбыз. Һә, һи, ху. Шушының белән мөхтәрәм җәмәгать, бүгенгә безнең тапшыруыбыз тамам. Сезгә инде уңышлар телибез. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи тааля ва баракатуһ. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән чираттагы тапшыруны дәвам итәбез. Ризатин Фәхреддин мирасына багышланган тапшыруларны без сезнең белән узганда Ризатин Фәхреддиннең Нәсихат китабына тукталган идек. Нәсихат китабын Ризатин Фәхреддин 3 кисәктән язган дидек. Ул аны малайлар өчен язган, ир балалар өчен, кыз балалар өчен язган һәм олуглар һәм биекләр өчен язган. Әлеге китапның ир балалар турында язылганы турында без сезнең белән инде сөйләштек. Ә бүген сезнең белән Ризатин Фәхреддиннең кыз балалар өчен язылган нәсихатына тукталырбыз. Ни өчен Ризатин Фәхреддин кыз балалар өчен аерым нәсихат язырга уйлагансың? Билгеле инде, Ризатин хәзрәт кыз балаларны тәрбияләүгә аерым бер өлеш керткән. Чөнки кыз балаларга әле ул чорларда мәдрәсәләр дә булмаган, укыту да булмаган һәм гыйлем бирү дә булмаган. Шуңа күрә Ризатин Фәхреддин кыз балаларның гыйлеме дә булсын, тәрбиясе дә булсын дип, аларга аерым нәсихатлар биргән. Чөнки аларны киләчәктә әни булып җитешәчәкләрен һәм дә җәмгыятькә файдалы балалар тәрбияләүче бердән-бер шундый тотырлык, гыйлемле ханымнар итеп күз алдына китергән. Шуңа күрә дә аларга аерым нәсихатлар язган. Нәсихатның беренче бүлеге булай башланып китә. Әй хөрмәтле кызлар вә әй гыйззәтле кәрендәшләр, сезгә мәгълүмдер ки, холкы гүзәл булган кыз бала бөтен гаиләсе өчен олуг байлык вә бәхеттер. Бу чыннан да шулай. Әгәр дә безнең балаларыбыз, бигрәк тә кыз балаларыбыз үзен тәртипле, гыйффәтле итеп тота икән, бу инде безнең олуг бәхетебез һәм дә инде байлыгыбыз булып санала. Һәм дә биредә Ризатин Фәхреддин дәвам итә. Чыннан да беренче бүлектә әйтеп үткәнчә әти-әнигә карата ихтирам һәм мәрхәмәт, итәгатьлелек. Монда да беренче бүлек ата ва ана әдәпләре дип башланып китә.
Шуннан да хөрмәтле кызлар, атагызны хөрмәт итегез ди. Алдыгызда ва артында камил ризалык белән аның әдәпләрен олылагыз ди. Атагыз ва анагызны ихласлык белән сөегез ди. Менә әти кешене ничек итеп яратырга һәм дә хөрмәт итәргә ди. Һәм дә соңыннан инде ата ва анагызны сөегез ди. Монда әти кешене хөрмәт итү турында һәм дә әти кешене олылау турында сүз бара. Һәм дә атагыз алдында утырганда әдәпле булыгыз ди. Күп көлмәгез, киемнәрегез белән уйнамагыз ди. Аның тавышыннан артык тавыш белән сөйләмәгез ди. Әтиләргә аерым игътибар бирә. Кыз бала белән бергә булган вакытта кыз бала әтисенә итагатьлекне тиешле дәрәҗәдә күрсәтергә тиеш. Ир балаларга ихтирамлы булырга тиеш. Һәм дә ир баланы киләчәктә тәрбияләячәген күз алдында тота Риза хәзрәт. Ул бит әле ир хатыны да булачагын күз уңында тота. Һәм дә биредә дәвам итә тәрбияле балаларны инде туганнар әдәпләре белән, кардәшләр әдәбе белән, күршеләр әдәбе белән, өй әдәбе белән. Һәм дә шулай ук ир балаларга биргән кебек йөз әдәпләре, борын әдәпләре, авыз әдәпләрен дә бирә. Ә инде йөз әдәпләрдә кызлар өчен мондый кызыклы фикер бирә. Йөз күңелнең көзгесидер. Адәмнәрнең шәфкатьле ва каты булуларының билгесе булганлыктан, һәр вакыт йөзегез турында игътибарлы булыгыз. Бер кеше белән сөйләшкәндә, икенче тарафка карап тормагыз. Үзегезгә карамаган кеше белән сөйләшмәгез. Хәсрәтле кешенең йөзеннән көлмәгез. Шат кеше йөзенә хәсрәт белән карамагыз. Бәлки хәсрәтләрнең хәсрәтләрен җиңелләштерер өчен рәвештә булыгыз ди. Биредә Ризатин Фәхреддин кыз балаларга бизәнү әдәпләрен дә куйган. Чөнки шомадан тыш бизәнү ул бит бердә матурлык булып саналмый. Һәм дә инде шунысы да кызыклы, Ризатин Фәхреддин баш әдәпләрен, баш киемен даими рәвештә киеп йөрүне дә исәптә тоткан. Юыну әдәпләрен дә керткән, утыру әдәпләрен дә керткән. Хәтта балаларга, кыз балаларга гимнастика әдәпләре дә бар биредә. Кием әдәпләре, зиннәтләнү әдәпләре дә бар. Зиннәтләнү әдәпләрендә Риза Фәхреддин булай ди: сәламәтлеккә зарарлы, дин ва гакылга хилаф булган зиннәтләрдән ерак булыгыз. Үзегезне олы ва халык арасында игътибарлы итәчәк рәвештә мөлаим сурәттә бизәнегез ди. Бердә кашларыгызны капкара итеп бизәп, ямсезләгез димәгән, ә матур итеп, итагатьле итеп күренер өчен матур йөз белән кешегә карарлык булсын дигән. Аннан соң Ризатин Фәхреддиннең беләзекләрегезне, муеннарыгызны, күкрәкләрегезне ачык киртмәгез ди. Шәчләрегезне вә дә ялан аякларыгызны читләргә күрсәтмәгез ди. Бу нәрсәләр исә кадерле динебезнең рөхсәте юк икәнлеген онытмагыз ди. Монда дин әдәпләре дә кирип китә. Безнең бит инде бүгенге көндә ачык кием модага керде. Ул мода бит инде Европадан кирә торган мода, безнең татар милләтендә гомумән дә булмаган әйбер. Чөнки татар милләтенең киеме изүе капланган, түшләре капланган һәм дә озын җиңле ул. Шуңа күрә кыз балаларыбызга да әниләргә инде игътибарлы булып, шундый киемнәр алырга тырышырга кирәк. Чөнки һәр баланың инде үзенең киеме, кыз баланың киеме кыз балаларча булырга тиеш. Ул ир балалар кебек шалбар киеп йөрергә тиеш түгел. Кысан һәм тар киемнәр киеп, алар бардык сәламәтлекләренә зыян гына китерәләр ди Ризатин Фәхреддин. Шуңа күрә балаларыгызга үзенең размерына туры килә торган, аларның холык фигыленә туры килә торган һәм дә мәктәпкә бара икән, мәктәп киеменә ятыш булсын ул, урамда икән, урам киеме булсын. Һәм дә алар һәрберсе дә инде үзенә ятышлы, матур киемнәр булсын. Кызларыгызны зауклы, тәрбияле итеп тәрбияләгез, балаларыгызны киләчәк заманнар өчен файдалы иттереп гыйлемнәр бирергә тырышыгыз. Шуның белән бүгенге тапшыруны тәмамлыйбыз. Сезнең белән киләсе очрашуларда очрашканга кадәр саубуллашабыз.